Валентина Петрякованың 4 дистә ел гомере шушы хакимият бинасы белән бәйле. Ул машинистка булып эшләгән. Шуңа да өлкән яшьтәге ханым беренче чиратта элеккеге эш кабинетын карап чыгарга булды. Вот захожу я в свой кабинет. Я тут просидел 40 лет. Район башлыгының тагы бер кунагы Кәкре Ата авылыннан. Җыр телле авыл активисты район башлыгы белән ихлас аралашты. Авыл яшәеше турында сөйләде, проблемаларын да җиткерде. Район газетасы минем иң төп мәгълүмат алу чарам дип белдерде ул. Дуслык газетасында битендә район турында мәгълүмат күп языла битендә, күп чагыла. Район хәбәрләре, авыл хәбәрләре һәр вакытта битендә. Шулардан укып битендә районыбызда нинди хәлләр булган, авылларда нинди хәлләр булган, шуларны укыйбыз. Нина Егоровна озак еллар хуҗалыкта дуңгыз караучы булып эшләгән. Намуслы хезмәте өчен Татарстанның өлкә советына депутат итеп сайланган. 8 дистәне тутырса да, авылдагы Уксам фольклор коллективында җырлый, аның турында җирле газета аз язмаган. Писали уж это, как я работаю, как мне там сказали, предколхозы все время хвалили. До сих пор на сундуке есть, конечно. Район башлыгы белән уртак чәй өстәле артында сөйләшеп утыру, район тормышы нурлатны үстерү буенча эре проектлар турында мәгълүматлы булу, әбүнә квитанциясына өстә бүләкләр дә алу һәркемгә тәти торган бәхет түгел. Алмаз Сәлимович елына 2 тапкыр әбүнә компаниясын шундый очрашулардан башлый. Елына 2 кват очрашам алар белән. Алар безнең вазиткә бик канәгать. Вазитны алып, ул үзенчә бер шундый чарага әйләнә, утырып, матур гына җыенып, газетны карап, бөтен районда нәрсәләр эшләнә күреп, район шатланып, укырга үзенчә бер зур вакыйга. Мин уйлыйм инде, безнең поколение шундый шатлыклы событияларны безнең авылларның кулыннан татып алырга тиеш түгел, без газетны сатларга тиеш. Чырашу бик әйбәт үтте, шундый әйбәт булды. Чәй тәбине артында районыбызның да булган мәгълүматлар, информация турында да сөйләде глава администрация, һәм дә шулай авыл җирлегендә нинди сораулар бар. Миңа ошады. Дуслык дружба туслах район газетасына язылу кампаниясы старт алды. Алмаз Әхмәтшин башлангычын башка җитәкчеләр дә күтәреп алыр дип ышанып калабыз. Өлкәннәр көне алдыннан газетага әбүнәне әби бабайларыбыз шатланып кабул итәр мөгаен.